Siz benim ismim Gülnaz Səfərova. Siz birinci Tatar muzikal teleproyektda Яңа Yıldız tapşırığın qarıysız. Әлеге проектта qatnaşırğa deyib bizga 1000-dən artıq ғаризалар келді. Һәм бары тик 50-ге якын qatnaşучы гына әлеге зур сәхнәгә эләгә алды. Жюри әгъзалары безнең каршыда. Бәйгедә катнашучыларга кем бәя бирә? Безнең хөрмәтле жюри әгъзалары. Әйдәгез алар белән танышып үтик. Руслан Васкес, Барс Медиа группасының арт-директоры. Динә Гәрәева, Барс Медиа группасының үсеш һәм инновация буенча директоры. Лина Арифулина, Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер. Зур телевизион шоу проектларны оештыручы һәм җитәкчесе. Аның проектлары Фабрика звезд, СТС зажигает суперзвезду, Turkvision һәм башкалар. Элвин Грей, Башкортстанның атказанган артисты, башкорт, татар һәм рус телләрендә җырлаучы популяр артист, саунд-продюсер. Зейнәп Фәрхетдинова, Татарстан Республикасының халык артисты, Татар эстрадасының йөзек кашы, ел сайын татар җыры премиясенә ия була килүче җырчы. Башлыйбыз. İpteşler alga tabi devam etemiz. Şirаттагы катнашучыны игълан итәм. Исеме дә бик яңгырашлы. Салават Сакаев. Сезнең күз алдыгызда. Салават, сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт, сезнең? Әйбәт, Аллага шөкер, минеке дә бик шәп. Менә син үзеңне алга таба җырчы буларак күрәсең бит инде. Әйе. Шулай гали үзеңнең концертларыңны бирә торган артист буларак та күрәсеңдер, име? Әйе. Менә афишаңны күз алдына китерәсеңме? Ниндирәк ул менә? Әйтеп бир әле менә мәсәлән анда Салават инглиз хәрефләре белән Сакаев дип язылган шулайракмы? Берәр качан уйлаганың бармы аның турында? Әйе. Салават Сакаев, килегез. Әйбәт, менә ичмасам оригиналь текст. Салават Сакаев, килегез, шәп, Салават Бирбишне. Афәрин, сиңа уңышлар, инде безнең дөрестән дә эстрадада моңлы блондиннар әз. Алга таба сине сәхнәгә чакырабыз. Рәхимит, рәхимит. Салават Сакаев, моңлы блондин, Яңа Йолдыз проекты сәхнәсендә. Кара бетси Sürele kalsa eğer hislerin Sinden başka yalğızlıkta Muğsu der kişilerin Yukarına yukarışın Беренчедән бик матур, мөлаем, яшь, матур киенгән. Нәрсә әйтәм, менә шуны тыңлап утырганда, синең җырлаган матур звукоизвлечениең арасында кайберләре менә югалып куя. Ваймеш, менә шуңа күрә, ну әле сиңа җырларга да өйрәнергә. Һәм инде менә бу проект кысаларында, әгәр дә сине кабул итсәләр, әлбәттә, киләчәгең барысы да яхшы булыр. Үзеңә таләп куеп, бу таләпләрне үтәргә кирәк. Беләсеңме? Тигезләргә кирәк. Син матур нидер омтылыш бар синдә. Руслан, синең сорауың бармы? Әйе, сорауым бер булыр, шулай ук. Син шушы җырны башкарганда, синең күз алдыңда нинди образлар иде? Дуслар белән үпкәләшкәндә булай була. Дуслар белән үпкәләшә, мәхәббәт, икесе нәрсә. Ну, әле гашыйк булмаган, ул әле яшь, аңа ни бары 18 генә. Динә? Миңа блондиннар гомумән ошый. Чөнки ул үзе блондин. Әйе, үзем блондин. Болгар ягына тарткандыр. Синең әле киләчәгең зур дип өметләнәм. Әле 18 яшьтә әле бу старт кына, шуңа күрә катнашканың өчен гомумән шундый җырга күңелең ята икән, шул направлениедә эшләргә кирәк дип уйлыйм. А вы можете спеть что-нибудь другое? Татарский? А можете на русском, на английском? И желательно темповое. То есть мы увидели вас в такой органике лирической. Покажите нам с другой стороны. Русскую веселую. Ну да, но если не трудно. Только военную вот. Ну, давайте военную.
Ехал я из Берлина. О, прикольно, давайте, она даже динамичная, во всяком случае. Только давайте сделаем таким образом, что вы ее споете, ну, к примеру, как будто вы снимаетесь в кино, и вы сейчас солдат, который реально едет из Берлина на танке. Как-то представьте всю эту картинку, и вы так ее сделаете. Ехала я из Берлина по дороге прямой, на попутных машинах ехал с фронта домой. Ехала мимо Варшавы, ехала мимо Орла, там, где русская слава все тропинки прошла. Да, спасибо, спасибо, спасибо. Мне кажется, он прям прочувствовал, да? Он прям ехал. Ну, только он ехал, смотрел на муравьев, а так все хорошо. Чуть-чуть бы на нас еще, чуть-чуть бы на нас. Мы же рядом, мы машем платочками из окошков. Спасибо огромное. Күшебіз тауыш беруге. Мөмкинлек бермейм. Мөмкинлек бермейм. Я тоже не дам вам шанс. Бермейм. Жырлап алам, мөмкинлек берем. 4 жюри ағзасы юқ, мөмкинлік бермейміз дейді. Ләкин Салават, сиңа 18, барысы да алда. Бүгін сиңа Яңа Йылдыз проекты сау бол деп әйтә, ләкин башка проектлар рәхим ит деп әйтә. Шуңа уңышлар, хәерле юллар, біз синең белән сау булашабыз. Сау болыңыз. Проектыбызны алга таба дәвам итәбез. Монда төрлеләр, монда сольны җырлаучылар, монда триолар һәм инде монда менә шундый матур уен коралларында уйнаучылар бар. Мисал өчен Хаят. Хаят, сәламлибез сине. Исәнмесез? Ничек кайфләр? Шәп. Кайсы яклардан буласың? Яршаллы. Яршалларга кайнар сәлам. Әйт әле менә ни өчен Хаят? Чөнки аның мәгънәсе бик тә матур, ул тормышны, яшәүне, матурлыкны аңлата. Син тормышны, яшәүне, матурлыкны бик нык яратасыңмы? Аха, Ә сәхнәне? яратам. Алайса сиңа зырдан зор уңышлар. Бу дустың белән, бир бишне, бу дустың белән син инде уйныйсың һәм шулай ук җырлыйсың, даймы? 6 яшьтән. 6 яшьтән бирле, шуңа күрә хөрмәтле жюри, хөрмәтле тамашачылар, игътибар. Сиңа юл бирәбез, рәхим ит сәхнәгә, рәхим ит. Инде без сине озатып калабыз һәм уңышлар телибез. Şeşim sütümü tarım dible, terez açtım arayım dip. Şeşim sütümü tarım dible, terez açtım arayım dip. Gene yolların aşığım, sağırganda garip. Gitken yolların aşığım, Вышли на сцену с таким ярким образом, красивая, улыбающаяся, со скрипкой. Думаю, сейчас будет трэш, сейчас будет бомба. И тут опять народная. Думал, будет эстрадная что-нибудь. Я ожидал что-то другое услышать. Жалко, что у вас скрипка достаточно только, видимо, в начале и, видимо, бриджа, если был в этой песне. Но, видите, мы слушаем песни минутку 30, и там только было начало. Поэтому вот эта ваша компоновка, вы и скрипка, ваш дуэт с ней, он был, ну, такой, знаете, зачем я взяла скрипку? И поэтому я сижу обескураженная. Вот, может быть, не надо было скрипку? Или все-таки надо было, но поинтенсивнее в диалоге. Грубо говоря, вы поете, скрипка отвечает. Тогда это был бы номер, но поскольку инструмент самостоятельный, он тоже очень классный, и, судя по всему, вы владеете хорошо, поэтому это не получилось и не так, и не так. Попробуем в качестве эксперимента. Звучит сейчас ваша песня. Вы поете одну строчку, а дальше скрипка, импровизируете. Поете еще одну строчку, скрипка. Сделайте сейчас номер диалога. Тогда я пойму, это жирно, это интересно, это номер. Вы такая татарская Ванесса Мэй, да еще и поете. Тогда это сильно, а так это какая-то полумера, которая мне невнятна. Вот докажите сейчас, что вы сможете это сделать. Şeşim sütümü tarım dible, terez
Но вот видите, как ожила, щечки розовенькие, реснички трясутся. Уже интересно. Да, уже хорошо. Мне нравится уже. Вот видите, как самой. Чөнки тиз өлгерергә кирәк. Щечки розовые дигәннән Динә дә елмая башлады һәм аның йөзендә дә алсулык күренде. Динә ошады? Ошады, менә бу версиясы бигрәк тә ошады. Хаят бит исемең. Шулаймы? Сәхнә исеме Сәхнә исеме Хаят, әйе. Миңа калса, син группада эшлисең бугай. Шулай бит? Әйе, мин Данир Сабиров группасында. Әйе, мин күргәнем бар, каядыр визуально күргәнем бар. Бәлки шуңа күрәдер син үзең сольно әле практикаң юк сольно эшләп. Шуңа күрә синең Лина дөрес әйтте. Дөрестән дә син скрипкада бик матур уйныйсың һәм вокал тавышың да бик саф, чиста. Шуңа күрә миңа бик ошады. Менә бу версиясы аерым әйткәндә бик ниндидер бер яңалык эстрадага. Чөнки хәзерге көндә мин андый проектларны әле күргәнем юк. Тавыш бирүне башлыйбыз. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. Я даю вам шанс. Ұзақ ойладым. Мүмкінлік берем. Мөмкинлек бирәм. 5 кешенең 4-се мөмкинлек бирәм дип әйтте. Яңа йолдыз проекты сиңа күрешкәнчегә хәтле ди. Җәмәгать, без алга таба дәвам итәбез. Яңа йолдыз проектында яшь җырчы егет Радик Шәрәфиев. Радик, сәлам. Ничек хәлләр? Сәлам Байбулат, хәлләр әйбәт, Аллаһка шөкер. Син бит инде көйләр язасың, әйме? Менә репертуарыңда ничә җыр бар хәзер? Репертуарда бик күп уже. 25-тән артык дип беләм. Бүген кайсы җырыңны башкарасың? Бүген башкарам үземнең авторский җырымны абыем белән бергә иҗат иттек. Синең белән дип атала. Ничек нәкъ әлеге җырын сайладың син? Чөнки бу әле яңа продукт һәм күбрәк миңа бу җыр үземә ята. Шуңа күрә бу җырны башкарасым килде. Без синең өчен йодрыкларыбызны кысып тотабыз, сиңа уңышлар һәм инде Радик Шәрәфиев алга таба карыйбыз. Син йолдызларга тиң яктыртасың төнлә юлларны, кошлар бигрәк салкын. Коярга телим кулымда кулларыңны, син диңгез, йөзәр идем синең күзләреңдә, синең күзләр океан. Йылмаялар хәзер үзләрдә, синең белән мин бәхетле. Болытларда очам мин һәр мизгел, сине генә яратырмын, тик сине сайлады күңел. Синең белән мин бәхетле. Болытларда очам мин һәр мизгел, сине генә яратырмын, тик сине сайлады күңел. Мин яшьләрнең шундый әйтик инде современный дип әйтеп, шундый юл белән язган җырларын бик яратам. Яратам. Әйтәсе сүзеңне матур итеп әйтеп бирдең. Киеңә матур салгансың. Син бит автор, башкаручылар 25 җырым бар дидең син, әйме? Сүзләре минеке түгел. Сүзләре киен синеке, әйме? Бик яхшы. Бик яхшы. Менә һәрбер җырда авторның үзенең тавышында ачылып бетмәскә мөмкин. Алар үзләренең җырчысын табып, әгәрдә сине менә дигән шәп композитор итеп киләчәктә таныталар икән, бу синең өчен зур йолдыз дигән сүз бит инде ул, әйме? Шуңа күрә уңышлар телим, бик яхшы, башлангычың бик яхшы. Я, знаете, видела ваше видео, которое вы прислали на кастинг. Вы там были не так причесаны, вы были лохматые, с гитарой, и у вас был такой другой образ. А вы ведь на гитаре играете, правильно? Да, играю. Видео. Это, конечно, здорово. Вот тогда вот это видео, которое вы прислали на кастинг, оно меня сразу покорило, и я очень волновалась, как вы сейчас выступите. Не пропадет ли то мое сложившееся уже впечатление о вас, как сейчас? Нет, прекрасно. Даже наоборот, я увидела еще больше вещи, которые
мне помогли еще шире вас увидеть и разобраться. Үз жырын башкарган артист ул үз көңүлүн халыкка берет инде. Һәм инде үзенең көңелендә булган настроениесен халыкка бирә. Вот әлеге вакытта бул синең музыкаң, да? Иә. Ага, вот как раз таки әлеге вакытта вот мен күрдем синең көңелеңдә. Круто, классно, ты крутой. Молодец. Бик рахмәт. Миңа бу ничектер ласковый май төркемен хәтерләттеме, именно башкару буенча дип әйтик. Ничектер борынга җырлау манерасы. Белмим, бу яңа йолдыз дип әйтеп буламы икән монарга? Күңелле җыр, күңелле, әлбәттә. Яздырырсың, бирерсің. Тагын бер кат ишетәсе киләме икән дигәндә, белмим. Мин гомумән Радик исемле егетләрне яратам. Шуңа күрә монда кичкенә генә Плюс бер балл. Плюс 1 балл бар. Шуңа күрә 5ле билгесе куярым бу очракта. Бик рахмәт. Хәзер без тавыш бирүгә күчәбез һәм сезнең тавышлар бик мөһим. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Я даю тебе шанс. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирмәйм. 5 кешенең 4-се әйе, мөмкинлек бирәм дип җавап биргәч, без сине тәбриклибез дип әйтә алабыз. Тәбриклибез һәм алга озатабыз. Алга. Чираттагы катнашучыбызны каршы алабыз. Төхватуллина Гөлнара. Гөлнара, син алай-былай Ришат Төхватуллинаның туганы түгелме? Юк, туганы түгел. Синең дулкынланганың әллә каян сизелеп тора. Беләсеңме, дөрестән дулкынланасыңмы? Бик дулкынланам. Кичкенәдән үк шулай ук дулкынлану һаман ук бара. Син инде шигырьләр язам дигәнсең, бу дөрестән дә шулаймы? Берничә шигырем бар, рус телендә, берсе татар телендә, әмма аларны исемдә калдырырга өлгермәдем әле. Гөлнараны каршы алабыз. Рәхим ит сәхнәгә. Инде без синең өчен җан атып торабыз. Ufuklardan koyaş күтәрелә, нурландыра büyük dağlarına. Моңсуланып сайрый бер куш, Ибрәндереп назлы талларны. Гөл бакчада ике шия, берсе берсе чәчәктә, күңел ярсы ник булмаган. Икесе дә аксыл чәчәктә. А это, как вы думаете, на ваш взгляд, песенка веселая или грустная? Но мне больше кажется, что это жизненные песни. Я бы не сказала, что она веселая. Нет жизненных песен. Есть веселая или грустная. Вот веселая песня или грустная? Больше грустная, я думаю. Грустная. Смотрите, мы все песни поем с двойным значением. Если она грустная, то мы поем все равно с ощущением веселых. Знаете, веселые песни мы поем с грустинкой, а грустные песни поем с веселинкой. Тогда получается драматургия, тогда получается глубина. В вашем случае у вас хороший голос, и мне кажется, вы очень хорошо подходите на артистку мюзикла. Я прям даже вас увидела в мюзикле «Красавица и чудовище», такая, знаете, прям божественная и прекрасная. Но сейчас здесь я вижу сольфеджирование, потому что нет фразировки, нет отношения. Я вижу достаточно руки, которые вот просто вот организованно, так сказать, это делают. Я не вижу включения. Сіз музыкальный школада оқыдыңызбы? Музыкальный школа была у вас? Мен 8 яшымнан жырладым. Шистайның Сүмбіл ансамбліне йөргән едім. Аннары енді, конечно, укытучы булып урнаштым да, енді хәзер укытучы булып та эшлим кай вакыт. А где учите?
учительница? Учительница в 37-й школе города Набережные Челны. Учитель. Вот. А по какому предмету? По английскому. Вот это вообще неожиданно. Интонирование бик кайбәт, чиста. Әйтәм шуңа күрә кемдер сольфеджио бетәрдегезме дип тә сорады, шулай инде. Барсы да яхшы, барсы да матур. Менә бит балаларны тыңлата белер өчен дә английский бигрәк тә, әгәр дә интонирование, әгәр дә синең слухың булмаса, әйме, балалар шулай ук бит кабул итә алмаслар телне өйрәтүне, шулай бит. Алар бит бик таләпчән хәзер, бигрәк тә чит ил телләрендә. Ул сезгә укытырга бу сезнең музыкальлегез бик тә ярдәм итә. Шулай бит, мин ялгышмыйм. Шуңа күрә уңышлар телим, бик матур. Бит укытучы булып эшләү ул зур эш ул, зур бийек эш ул. Уңышлар сезгә. Руслан, Гөлнараны калдырабызмы, сау булашабызмы? Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я не даю вам шанс. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. Кызганычка каршы 5 жюри әгъзасының 4-се Гөлнара сиңа мөмкинлек бирмәскә карар кылды. Без синең белән бүген сау булашабыз. Чираттагы катнашучыны сезгә тәкъдим итәм. Сез уңайнан аның исеме бик матур, чөнки ул Багаманов Булат. Адаш сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт. Син кайсы яклардан? Мен Башкортстандан, Туймазы шәһәреннән булам. Сиңа шундый сорау, синең өчен иң беренче урында карьерамы яки гаиләме? Гаилә ул һәр хәлдә алда булырга тиеш дип уйлыйм инде мин. Ул гаилә бит инде ул синең опорың. Гаилә тормышында матур булса, карьерында ул үсә инде. Син әзерме хәзер чыгыш ясарга? Әзер дип уйлыйм да, инде сәхнәдә кайгыра башлыйсың инде ул барыбер. Әзер булсаң, дәяпайым бар. Бар, уңышлар сиңа, уңышлар. Без инде күзәтәбез Багаманов Булатны. Жылы сүзләр, хисләр белән йөрәк тулы бүген. Минем өчен бик кадерле синең чиста күңелең. Яратам дип кабатлыймын тагын, тагын, тагын. Яшәртә дә синең сабыр җаның. Яратам дип кабатлыймын тагын, тагын, тагын. Яшәртә дә синең сабыр җаның. Бик күңелле булды. Миңа бик шады. Рәхмәт Булат. Күңелне күтәрдең прямо. Ни өчен син көләсең менә бу хәрәкәтләр булгангамы? Хәрәкәтләрдә бик шады. Менә прямо самый шын хисләрен күрсәтте өзенең Булат, минемчә. Дигәндәй. Миңа шады. Радик, сиңа ничек хәрәкәтләр? Такое ощущение, как будто на свадьбе побывал сейчас, кунак тордала и такой, давай, спой, вау. У меня ощущение, как правильно сказал Радик, ощущение такое, что я на каком-то таком, знаете, дружеском вечере. И мы сейчас отмечаем день рождения Радика. А вы решили нам просто выступить и поддержать его, и поздравить таким образом. У меня не было ощущения, что это все-таки это ваша профессия. Вы хотите быть профессиональным артистом. А для этого что вам не хватает, просто сразу скажу совет, это вам нужно крепко вставать на ноги. Они у вас слабенькие, вы работаете больше там голосом, а еще важно работать телом, корпусом, ногами, то есть энергия очень будет большая. А так пока это такое, знаете, здорово, я выступил, замечательно, это хорошо. Пока хорошо, на сегодняшний день и час это пока хорошо. Вам нужно просто еще поработать очень много над собой и над тем, чтобы реально быть артистом. Лина ханым дөрес әйтте шул, чынлап та сез менә тавышны ни итәсең теге. Һаман шуның белән управлять итәргә тырышасың. Чынлап та менә бит профессионал кеше барыбер күрә ул читтән. Дөрес тә әйе. Менә онытылган күптән чыгыш ясамаганың, ялмаса инде,
Карыйм әле дип кенә тагын бер җырлап карыйм әле дигән кебек кенә чыгып баскан кебек, чынлап та. Мен үземне чыгарылыш кичәсендә караокеда кебек хис иттем. Шуңа күрә бернинди теге бу җырны мин бик яратып тыңлыйм. Аны Ришат Фазлыахметов. Ришат Фазлыахметов Бик башкаруында. матур җыр, ләкин миңа калса син әлегә бу артистлык дигән төшенчәгә әле лаеклы да түгел, үсеп тә җитмәгәнсең. Үзең белән эшләргә кирәк, үзең алдыңда һәм гомумән менә бу проектка катнашырга дип килгәнсең икән, шуңа кадәр чакрым юл үтеп, үзеңнең ничектер тотышыңны һәм гомумән репетицияларыңны эшләргә кирәк иде дип уйлыйм мин. Руслан, алайса күп сөйләп тормыйбыз. Булат, алга таба үтәме, юкмы, тавыш бирүне башлыйбыз. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. Я не даю вам шанс. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. Димәк, 5 кешенең икесе шанс бирде сиңа. Ләкин күбесе юк дип җавап бирде. Бүгенгә без сиңа сау бул, Булат дибез. Чираттагы катнашучыны күрәсегез, беләсегез киләме? Менә ул Гүзәл Нәбиева. Гүзәл, ничек синең хәлләрең, дулкынланасыңмы? Я бик дулкынланам, ләкин хәлләрем шәп. Ләкин хәлләр шәп, иң мөһиме шул. Гүзәл, менә син язгансың булай дип анкетаңда, бала чакта мәктәптә укыганда әти-әнидән качып кына вокал дәресенә язылдым дип. Бу дөрестән дә шулаймы? Дөрес. Һәм аннан соң инде бу хәлне белеп алып, сине үзләре музыка мәктәбенә язганнар, име? Мин үзем язылдым. Үзең язылдың, менә бит сәхнәгә, вокалга никадәр омтылу, үзеңнең менә шунда бергә катнашучыларга әйтер сүзең бармы? Үзегезнең көчегезгә ышанырга кирәк, үзегезне күрсәтә белергә кирәк. Һәм нәрсәдә булмаса, барсы да яхшылыкка. Кайфикс төшмәсен бердә. Менә кабатлабыза моннан бер никадәр ел элек Гүзәл үзе әти-әнисеннән качып кына вокал дәресенә язылган, инде хәзер сәхнәгә чыгачак. Гүзәл, уңышлар, рәхим ит. Хәзер инде күрербез һәм инде үзебез дә аңларбыз. Радик, аранжировка бомба, еме? Әтәчләр кычкыра, сыерлар мөгри, тигәндә полный көтү килә җир алдыннан. Синең бәяң әлеге аранжировкага баштаганнан соң номерга. Аранжировка ши бомба. Мин инде андыйларны ясамыйлар дип уйлаган идем. Юк, менә әле генә матур кыз чыгып бара. Микрофон алдына торды бит инде. Күлмәкләр шунда кысаганда һәм монда сыер мөгрәп җибәрде. Я думаю, сейчас какой-то трек будет такой, что думаю, вообще такой, ну, минимше, по-моему, вот ваша красота не соответствует этой музыке вообще, аранжировке. Хәзерге вакытта хас булмаган озын чәчләр, матур җыр безнең Гырыф гадәтләр җыры инде буыннан буынга килә торган җырларның берсе. Җыр ягыннан бәлки шулайдыр, ниндидер башка төрлерәк җырны сайлап алырга кирәк булгандыр бәлки. Сиңа авыррактыр сайларга җырны, сиңа ярдәм итәргә кирәк. Җыр сайлау буенча гомумән стилистика, формат буенча. Абылай уңышлар, молодец. Вы знаете музыку с классики? Можете спеть классическое какое-нибудь произведение? Могу спеть «День-день в лунном сиянии». Можно? Что за лунное сияние? В лунном сиянии снег серебрится. Ну да, но это не классика, ну давайте. В
лунном сиянии снег серебрится вдоль по дороге, строечка мчится, динь-динь-динь, динь-динь-динь, колокольчик звенит, этот звон, этот звук о тебе говорит. Прекрасно. Спасибо. Көшебіз тауыш беруге. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Я даю вам шанс. Мүмкінлік берем. Мөмкинлек бирмәм. Жюринің бишесінің дүртісі сиңа мүмкінлік бирді. Güzel. Шуңа күрә без синең белән әле алга таба очрашачакбыз. Зур сәхнәдә очрашуларга хәтле. Güzel яңа йолдыз составында. Әлеге мизгелдә барлык Алексеевск халкы телевизор каршына якынрак утырганнардыр, чөнки биредә Илфат Ибатуллин аларның якташлары. Сәлам Илфат, ничек хәлләр? Аллаға шөкер, яхшы. Синең күреп торам әзерлекләр гүрли ахрыймы? Син әзер бугай сәхнәгә чыгарга? Әзер, Алла бирсә әзер. Нинди җыр башкарасың бүген? Син кирәк дигән җыр. Яхшы. Иле кил мондарак, син бердә борчылма әле, бераз гына аралашып алыйк. Менә кайларда бүгенге көндә кайларда хезмәт куясың? Кайда эшлисең? Газпромда эшлим бүгенге көндә машинист булып. Газпромда алайса спонсор кирәк булса сиңа гына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Пожалуйста. Әлегә сине сәхнәгә чакырабыз инде. Уңышлар, тагын бер кат уңышлар. Сәхнәдә Илфат Ибатуллин. Yalnız süzler, hisler bilen yürek dolu bugün. Benim için bir kadirli senin ihlas küngülün. Yaratam deyip kavatlıyım tağın tağın tağın. Yaşarta da yaşarta da senin sabır canın. Yaratam deyip kavatlıyım tağın tağın tağın. Yaşarta da yaşarta da senin sabır canın. Син бүтән эштә эшлисең инде, әйме? Узак еллар. Да, узак еллар. Әй сәхнәгә просто син менә хобби инде җырлап йөрисең һәрвакыт. Да. Ну бу яң. Әйе, сөйләп тор. Быел дөресрәге җырлаганым да юк. Ну сизелә шул, шуны әйтәм. Тагын Мин кайда анда? Өстәгеләр дә ни? Ну, теге. Тагын кайда алагалар тегесе монсы кайдыр җырлана, кайдыр җырламый. Шулай чәйнәп кенә барган кебек, әлбәттә. Нәрсә әйтәсем килә? Бу яңа йолдызның бу проектына килеп, ниндидер бер тәҗрибә алып китү синең өчен начар түгел, күренеп китү. Шулай бит. Яшьләр, нинди яшьләр, һәм инде өлкәннәрдән кемдер катнаша микән карап китү, бер дә начар булмас. Сиңа киләчәктә инде уңышлар. Рәхмәт. Илфат, сез кайсы өлкәдә эшлисез? Машинист. Машинист? Лина. Я думаю, что вам нужно просто набраться еще сил, смелости, учебы, знаете, вот опыта, да, чтобы потом прийти. У вас для этого есть все данные, Бог вас наградил, семья вам тоже подарила все, что нужно по этому поводу. Так что давайте вперед. Просто этот проект сегодня чуть-чуть не ваше, как у машиниста поворот направо-налево, как говорят. Я машинист компрессорных установок. А компрессорных установок, ну, неважно, все равно вот на слово машинист оно просто звучало. Тем не менее, выберите свой путь просто и идите на тот конкурс, который именно ваш. Спасибо. А сейчас мы проголосуем. Тауыш бирәбез. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я не даю вам шанс. Мүмкінлік бермеймін. Мөмкинлек бирәм. Спасибо. Рәхмәт. Рәхмәт килүегезгә, безнең белән бергә булуыгызга. Без сезнең белән сау булашабыз. Сез ТМТV телеканалында яңа йолдыз проекты алга таба дәвам итә һәм мин Байбулат катнашучылардан сорау алуымны дәвам итәм алга таба һәм безнең яңа катнашучыбыз Рамилә Ильясова. Рамилә, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләр? Менә мин белгәнемчә синең инде вокаль белемең бар бугай, әйме?
Әйе, минем вокаль белемем бар. Син Казан дәүләт мәдәният институтын тәмамладың, шулаймы? Шулай. Димәк, инде син дөп дөрес килгәнсең. Менә кем тәкъдим итте шушы бәйгедә катнашып алырга? Мин үзем радиодан тыңлап ишетеп белдем. Заявканы җибәрергә булдым, менә шулай мине сайлап алдылар. Димәк, безнең бер тугры тыңлаучыбыз табылды һәм хәзер ул залга чыгачак. Син рәхимит, Рамилә, сиңа уңышлар. Инде без чын күңелдән синең өчен җан атабыз. Bir tünüde bir yalğızım saçladım karaymayıma bir de şaklar kaldı indi bin yırakta elle koyda elle yalğış elle yazmış varır yollara yürüdü merhabetinin kanatları sığmasa da koyuldu. Biz tuttağın soğukmaklarda yazlar geligeç eri baktı merhabetinin kafasına yat kişiler kilip taktı elle yolğuş elle yazmış varır yollara ayrıldı merhabetinin kanatları sığmasa da koyuldu. Все как-то для меня все понятно. Это, наверное, как-то... Сейчас поймете, про что я скажу. То есть все очевидно, знаете. Когда я понимаю, что будет за следующей нотой, что будет со следующим жестом, вот это очень плохо. Вот как-то хочется, чтобы вы психанули, взорвались и сделали чего-то еще. Даже сейчас вы улыбаетесь, вы абсолютно другая. Чувствуется, что эта песня, которую вы пели, она у вас очень долго в репертуаре. Может быть такое? И вы прямо ее уже устало поете. Смысл в том, что все-таки артисты поют по много раз, не так ли? Одну и ту же песню. И задача, конечно, каждый раз как будто заново. А у меня ощущение, что вы уже поете ее в 100-й раз, и вам уже все надоело, но вы уже автоматом делаете какие-то движения, руки, кулак показали, видимо. Просто вот мне не хватило такого, знаете, ощущения новизны, волнения вот этого, да, предвкушения. Его не было, к сожалению. Усталость – это очень плохая черта для артиста. Барыбер ниндидер бер изюминка көтәсең бит һәр кешедән дә. Кемдер шаккаттыра үзенең кыяфәте белән, кемдер тавышы белән, кемдер җыр белән, кемдер башка әйбер белән. Менә монда мин бу әйберне сизмәдем. Жырлай башлаганда мен көттім, касан менің көңіліме бар фитирген тепе. Но как-то вот эләкмәне нишәптер, белмәйм. Тавышыңыз матур, еще раз говорю. Чынлап та җыр менә конкурска, ярышларга, җырларын сайларга кирәк бераз көчлерәкләрне. Чөнки тавышыңны мөмкинлекләрен күрсәтеп бетерерлеген. Ярымы киләчәктә алай-болай бүгенге көндә үтмәсәң инде син яңадан шул ягына карарга кирәк. Котлаулы җырлар. Әйе, булай ул теге репертуарда булырга мөмкин алар кайдадыр кыстырып җибәрергә. Әгәр дә җырчы булып сәхнәгә аяк бассаң, мәсәлән, әйме? Менә котлаулырак җыр булганда үзеңнең инде әлбәттә мөмкинлекләрен ныграк ачасың, әйме? Что матур, барсы да матур. Менә гадәти. Менә шунысы гына, чынлап та. Син үзең дә аңладың инде аны, әйме? Дөрестә дә, ярар. Рәхмәт. Проектның исеме Яңа йолдыз. Тагын бер йолдыз дигән түгел. Шуңа күрә мин сездән ниндидер яңалык көтәм, ниндидер яңа яңгырау, ниндидер яңа харизма, ниндидер яңа стиль. Монда кызганычка каршы мин аны күрмәдем. Хөрмәтле жюри әгъзалары, без игътибар белән сезгә карыйбыз. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бермим. Я тебе не даю шанс. Мен әйтәм, әйе. Мөмкинлек бирәм. Жюри әгъзаларының өчесе мөмкинлек бирмәде, шуңа күрә Рамилә, без сиңа бүген сау бул дибез. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, сезнең экраннарыгызда әлеге мизгелләрдә ике ат, Байбулат һәм Айшат. Айшат, сәлам, ничек хәлләр? Аллага шөкер. Әлеге проектта катнашырга нәрсә тергеч булды? Каян ишеттең, сөйләле.
Бу бик тә неожиданно килеп чыкты. Миңа моны дус кыз тәкъдим итте шул конкурс булганын. Ә инде үзем яшәп мин үземне сынап карыйсым килә. Менә син үзеңне берәр төрле йолдызга охшатасыңмы? Татар эстрадасына, рус, бәлки инде дөнья күләмендә. Мин бәлки тыш кыяфәтем белән ошамаганмындыр, ләкин мин бик тә Ришат Төхвәтуллинны яратам. Яшь Ришат Төхвәтуллинны ишеттербез без хәзер сәхнәдә, экраннарда. Шат без сине татып калабыз, әйе, рәхим ит шунда бирегә. Ә инде без хәзер карарбыз һәм инде җагын атып торабыз. Gelene dalanın Biregensin kanatalar Talıpınır şağımda Bağlık rahmetim Şarımda şağılar Kadırlab üstürgen Min seni jimişen Uyanan gele bakşan Min sina sabıyman Küngəlegen azılarım Gözüne tanıyman Айшат, бик зур рәхмәт сиңа. Айшат, күреп тордыгыз, сезнең каршыгызда җырлаганда каушамады, чөнки ул бик күп төрле бәйгеләрдә лауреат исеменә лаек булган егет. Зәйнәп ханым, сездән башлыйсы килә. Айшат әлеге җырны ачып бирә алдымы менә шушы 1 минут эчендә? Соң әниләргә багышлап язылган җырлар ничек инде ул? Ул җырланып бетмәсә дә күңелгә рәхәт инде алар. Ну, вокал өстендә эшләп алырга кирәк, урталыклары, ниләре юк. Üstlәре бар, üstә теге алырга кирәк дигән алгансың, ә калган җирләре эшләнеп бетмәгән. А вы же вокалом занимаетесь, правильно? Вы форсируете звук, у вас нечистые нотки, их очень много. Потом разные позиции, она такая пестрая позиция формирования каждого звука. Ну, то есть прям вокал, это прям для вас сейчас, вот на мой взгляд, если хотите услышать мой совет, это самая такая тема дня, позаниматься вокалом, привести его в порядок, технически. Минемчә, сиңа бәлки дөрестән дә репертуарыңны алмаштырырга кирәктер. Ретро җырлар, алар бик катлаулы, аларны башкару өчен ниндидер дөрестән дә үзеңне әле ачырга кирәк. Белмим, бәлки Дорн кебек җырласаң, моны синең образың буенча да, стилең буенча да бәлки сиңа күбрәк килешер иде. Тавыш бирүгә күчәбез. Жюри әгъзалары нәрсә хәл итер хәзер белербез. Башлыйбыз. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я не даю вам шанс. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. 5 кешенең 4-се кызганыч сиңа юк дип җавап бирде, ләкин бу проектта гына күңелеңне төшермә, елмай зинһар өчен. Яңа йолдыз проектыннан без сине озатабыз. Сау бул дибез. Дуслар, яңа йолдыз проекты гаҗәпләндерә, чөнки монда безнең карагыз нинди катнашучы, әнә Акбулат. Ничек хәлләр? Аллаға шөкер, үзегез ни хәлдә? Әйбәт, Аллага шөкер. Без инде әллә ничек куйдык. Ничек килеп ләктең син әлегә бәйгегә? Үзем өчен дә бик зур сюрприз, шок. Үзем дә белмәдем, ул шакыру минем өчен теге күкләрдән теге башыма төште дип әйтеп була. Дулкынланасыңмы? Әз генә бар, ничек инде артист кеше ул нинди профессионал булса да ул дулкынлана алдыннан. Ничек уйлыйсың, Зәйнәп апа нәрсә дип әйтәчәк? Белмим, бер предположением бар, но пока әйтмим. Чыгыш ясагачтан менә комментарийларымны бирәмен сиңа, яммы? Яхшы сөйләштек. Әйдә, уңышлар сиңа. Булатлар, Булат өчен. Рәхим ит. Seni juygan yüreğimnin yarası xəlle Dumanlarga kirənməli
Yuvaltırığa tilemiyim min Seni özlep taban melle Yüreğimnin yarısı helle Dumanlarga kiremeli Yuvaltırığa tilemiyim min Seni özlep taban melle Özlep taban melle Zengeri duman tuzak kırgan Hatta sayrar kışları tıngan Kulum suzam sina taba Oralarda zenger duman Yüreğimnin yarısı halle Dumanlarga kiremeli Yuvaltırığa tilemiyim min Seni özlep taban melle Yüreğimnin yarısı halle Dumanlarga kiremeli Yuvaltırığa tilemiyim min Seni özlep taban melle Xayrli kеш. Ақболат псевдонимі астында жырлаушы егітіміз Болат Белалов. Зәйнәп Фәрхетдинов да қазір шок. Мен қарап тұрдым аның реакциясын. Болат сен шығып келгенде ол Элвинға қарады, ол бір сенға қарады. Ты ведь сама этого хотела. Ну что, споем? Шундай моментлар, шундай бұрылышлар да була біздің проектта. Зәйнәп Фәрхетдинова шокта, олар бір үйде яшайлар, ләкин нешік шулай болды, ол проектта келіп шықты. Сіздің эмоцияларыңыз, хис кешірішлеріңіз. Су беріңіз әлім, я. Мен, егер де білген болсам, вообще екінші жырлатқа болар ем. Рахмет, мүмкін мен енді Мүмкінлік бар, жылата аласың. Нешеге айдасың, шулай бола. Сен бит жюри ағзасы. Рахмет, мен мүмкін болса сөз айтмайым, сіз айтыңыз, егер де. Мен былай деп айтырсыз деп тұрам, мен мүмкін болса сөз айтмайым, Болат шығып кірек әлі дейіп. Сәхне ортында алып шығып кетесіз деп тұрам Болатны. Біз, Лина, сізге берек әлі сөзні. Знаете, когда говорят вообще обычно там, да, на детях природа отдыхает. Да здесь не только отдыхает, она цветет, она просто, я не знаю, пышет. Это прекрасно. Мы это сделали, как сказать, не зная вас, то есть не потому что там, это просто хотели посмотреть. Слушайте, это здорово, это очень здорово. Вы владеете звуком, микрофоном, сценой, аудиторией. Замечательно. Спасибо. Дине, көріп тұрам сенің көзлерің янан. Мен ашады. Сен бекте әсерленген, сен әлігі шығыш білен. Мен башта Зейнеп апаға қарап қойдым. Бұл действительно Зейнеп апа үшін шок. Мен айтам, Зейнеп апа нешігірек қарар екен, ол башта бұлай реакциясы жылайды бара. Көзлері зорая. Анан соң Болатны көрді де шок халінде қалды. Шылай ма Зейнеп? Аңламай қалған тамашашыларымыз үшін айтып кеттік әлі, қойбіреулер бәлкі отыралардыр, неде шок дейіп. Шок шында Болат Белалов, Зейнеп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Белаловның уллары шок. Менә шында, шуңа күрә Зейнеп ханым бұл турда менә әлі генә білді һәм әлі генә аны сәхнәдә күргәч шундай хәлдә қалды, шок қатты. Меңа ашады стилің, жырың. Жыры да дұрыс сайланған Зейнеп апа. Мен бұл конкурсқа туры келет тұрған жерде бұл. Дине сайлаған? Жоқ, мен сайламадым. Көбек әйттік. Жоқ, мен сайламадым. Дұрыс сайлаған? Меңа ашады. Дұрыс әйткәндә, минем өчен дә бу шок булды. Әмма бу шок уңай ягы белән. Шок аттым, кызык булды. Сразу кіріп тә китеп булмады, мен нәрсә соң бу? Әмма рәхмәт сиңа бу чыгышың өчен. Син минемчә инде артист. Әлбәттә, үсәргә һәр вакыт ниндидер яңа үрләр яулауда алар бар. Әлбәттә. Әйе, ну, синдә потенциал бик зур. Элвин. Бро. Мұнда микрофонны қоялар да артқа басалар. Ярани. Мама сказала. Рахмет. Мына ортаға қоялар да. Бро, я с тобой уже знаком давно, но это было реально неожиданно. Я сам не ожидал. Я только тебя увидел и сразу на маму смотрю, у нее глаза все больше и больше, потом на тебя, и потом все в шоке были, но это интересно.
Но самое больше, чем... Ну, видно, что вышел сразу, такой, уже знаешь, что делать, знаешь, как петь, как с народом общаться. Но больше всего мне понравилось «Ничего не говори, почувствуй притяжение тела». В общем, вот за это тебе просто балл, большой жирный плюс, короче. Влад, Зәйнәп ханым әйе диярме, юк диярме, үткәрерме ул сине зур сәхнәгә? Хәзер барысын да белербез. Жюри әгъзалары, сүз сезгә. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Я даю вам шанс. Я давно уже дал шанс. Мөмкинлек бирмим. Опа! Опа! Әнигә әйтмичә йөрсәң, шулай була ул дигән сүз булды бу. Ләкин 5 кешенең 4-се мөмкинлек бирәм диделәр. Шуңа күрә Булат, рәхим ит безнең проектка. Яңа Йолдыз проектында дөрестән дә бик зур сюрприз булды. Бу инде Зәйнәп апа сезнең өчен дә, безнең өчен дә ничегрәк булды бу? Менә ниндирәк хисләр тойдыгыз шушы вакытта улыгыз сәхнәгә чыккач? Ну, мин озакка кадәр тына алмадым. Бер ноктага текәлдем дә, тына алмый, тыңлап тордым. Беренчедән мин бит инде жюрида утыргач, минем колак эшли, мин бит инде бөтен нәрсәсен ишетәм. Ничек апарып чыгарачагын, ничек улан тәкъдим итәчәк җырын. Инде бетте. Менә көн ничек узды гомумән теге иртә белән күрештегезме? Шалтыраттымы ул сезгә берәр сораулар бирдеме? Әни син кая дип? Юк, мин иртән иртүк чыгып киттем, 8-дә. Өйдән чыгып киттем бит инде мин. Һәм шуннан соң мин әле онда утырганда, әбиттә, бүген бит студияда булырга тиеш ул. Минем җырыма гитарист белән алар эшләргә тиешләр. Мин аңа шалтыратып сорадым. Син яздырасызмы? Килдеме гитарист дип сорадым. Юк әле ди, әле бүген кичкә киләчәк ди. Бераз вакыты күчте диде дә. Мәйтәм кара, унутмагансың, бик яхшы булган дидем дә мин куйдым. Бик каты сүкмәгезен диеме? Иң мөһиме шул гына. Сәлам әйтергә онытмагыз аңа. Рәхмәт бик зур. Зәйнәп апа, Зәйнәп Фәрхетдинова. Бүген сез кемнәрне, нинди җырларны исегездә калдырдыгыз? Уйлый торыгыз. Без сезгә киләсе атнада тагын яңа исемнәр, яңа җырлар тәкъдим итәргә әзер булачакбыз. Бүгенгә яңа Йолдыз проекты тәмам. Проект Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән оештырыла. Мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булашам.